Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Бірсі шет ел гражданинының Россия Федерации территориясында миграция законнарын бұзып яшауын ашықлаған. Миграция есебіне қойылмыша һәм өзінің құқықи статусын жайға салу үшін миграция мәселелері бойынша бүлікшеге мөрәҗәгать итмәгән. Зәңгәр изоленты түрілген түргек. Бүгілмәді нелегал операциясы барышында закон бұзу фактлары ашықлана. Вы должны, конечно, заранее знать, что в этом районе этих насекомых много. Вы себя должны защищать. Шеркилерден нишік сақланырға? Табиғатта yol яратушылар үшін кеңешлер. Шушы жұмғадан башлап, өзіміздің әлмәт тамашашыларын шәһәребездә һәм районыбызда бара торган вакыйгалар белән туган телебездә, татар телендә таныштырып барачакбыз. Uzun ғұмырлы тапшыру. Уч телекомпаниясының алтын фондына әверілген проектларны искә төшерәбез. Нелегал оператив профилактик операциясы барышында наркотиклар әйләнешен контрольда тоту бүлеге хезмәткәрләре Россия Ичке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы буенча миграция мәсьәләләре бүлеге хезмәткәрләре белән берлектә наркотикларны законсыз саклау фактын, шулай ук Россия Федерациясының миграция законнарын бузу фактын ачыклаганнар. Тулырак алдагы сюжетта. Бөгелмә шәһәренең Ознакай юлы читендә оператив эзләү чаралары барышында полиция хезмәткәрләре 3 иратны тоткарлый. Полицейскийларны күргәч, аларның берсе билгесез мәддә салынган төргәкне җиргә ыргыта. Дуслар белән сыра чәйдек. Миңа дустым шалтыратты да, әйдә иске хәзинәне барып алабыз диде. Һәм киттек. Вакыйга урынын тикшерү барышында полиция хезмәткәрләре зәңгәр изолентага төрелгән төргәкне тапканнар. Эксперт бәяләмәсе буенча төргәк ишендәге мәддә составында наркотик табылган. По предварительным данным, наркотик... Беренчел мәгълүматлар буенча наркотик мәддә интернет челтәре аша шәхси куллану өчен сатып алынган. Тикшерү барышында миграция мәсьәләләре бүлеге хезмәткәрләре тоткарланганнарның берсе чит ил гражданинының Россия Федерация территориясында миграция законнарын бозып яшәвен ачыклаган. Миграция исәбенә куелмыйча һәм үзенең хукукый статусын җайга салу өчен миграция мәсьәләләре буенча бүлекчәгә мөрәҗәгать итмәгән. Чит ил гражданына карата административ беркетмә төзелде. Материалны карау нәтиҗәләре буенча суд тарафыннан Россия Федерация административ куып чыгару турында карар чыгарылды. Наркотикны законсыз саклау факты буенча җинаять эше кузгатылган. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыруын күзәтеп баруны дәвам итәбез. Түбән Мактаманы Некрасов урамындагы 6-нчы йортта эшләр инде финиш сызыгына чыга. Монда йорт яны территориясын асфальтлау һәм тротуарларны төкләндерү тулысынча төгәлләнгән. Яңа тигез өслек бу җирле халык өчен уңайлыкны сизелерлек арттырды. Кече архитектура формалары, эскәмияләр, урыннар һәм балалар мәйданчыгы куясы калды. Барлык эшләрнең тәмамлануын көтәбез. Әлмәттә работа России время возможностей эш урыннары ярминкәсе узачак. Бу кадрлар милли проектының төп вакыйгасы. Аның максаты эзләүчеләр һәм эш бирүчеләргә бер-берсен табырга ярдәм итү. Чара беренче чиратта махсус хәрби операцияләрдә катнашучыларга, аларның гаилә әгъзаларына, шулай ук эш эзләүче яки һөнәри үсеш планлаштыручы барлык кешеләргә адреслана. 26 июньдә сәгать иртәнге 10-нан 14 сәгатькә кадәр эш эзләүчеләр алдында шәһәребезнең һәм бөтен Татарстанның алдынгы оешма вәкилләре чыгыш ясаячак. Сәнәгать предприятиеләреннән тыш үз вакансияләрен медицина һәм транспорт компанияләре, муниципаль учрежденияләр, хокук саклау органнары һәм икътисадның башка секторлары тәкъдим итәчәк. Кунаклар өчен ачык әңгәмәләр, мастер-класслар һәм тренинглар оештырылачак. Шулай ук программада интерактив зоналар, викториналар, эш бирүчеләрнең продукция күргәзмәләре һәм уку йортлары презентацияләре. Аерым игътибар һөнәрен сайлаучы студентларга һәм чыгарылыш сыйныф укучыларына биреләчәк. Ярминкә Работа России кадрлар үзәгендә Герцен урамы 86А адресы буенча узачак. Әлмәттә яшәүчеләр шәркиләрнең активлыгына зарлана. Аларны бигрәк тә сулыклар янында кичке сәгатьләрдә паркларда еш күрәләр. Белгечләр билгеләп үткәнчә, быел шәркиләр саны сизелерлек үзгәрмәгән, әмма майның җылы булуы аларның артуы сәбәбе булган. Табиблар шәрки тешләве, кызару һәм кычытудан тыш аллергик реакцияләрдә китереп чыгарга мөмкин икәнен искәртә. Алардан ничек сакланырга һәм тешләү нәтиҗәләре озак вакыт үтмәсә, үзеңә ничек ярдәм итәргә? Бу сорауларга җавапны белгечләр аңлатты.
Şirket işlevge аллергия, бөжек түкірігінің, аның компонентларының организм тұқымаларына өтіп кіруіне кіші иммунитетінің өзіншеліклі реакциясы. Тішлеу урынық іштірға, қызарыға, шишерге һәм қойбір ішрақларда күшлі аллергик реакцияға кетірге мүмкін. Сирек ішрақта температура көтерілу, баш ауырту яки ғымуми хәлсізлік болуы да мүмкін. Бывают случаи, когда вот этот локальный отек... Локаль шишу ғадеттәге қарағанда зуррақ бола ала. Тішлеу урынынан тыш реакцияларда болырға мүмкін. Ол шағында біз аллергия тибындағы реакциялар турында сөйлешәбез. Біз мұндай аллергияны инсект аллергиясы деп атыйбыз. Бұл шырақта енді кешіктіргісіз рәвішті табибқа мөрәжәғат етәргә керек. И в данном случае нужно оказать уже неотложную помощь. Шерке һәм башка бөҗәкләр тешләүдән соң барлыкка килгән реакцияны бетерү өчен җирле дәвалау ысулларын кулланырга кирәк. Мария табигатьтә актив ял итәргә ярата. Аның үз саклану ысуллары бар. Я думаю, что все-таки это связано с повышенной влажностью. Минем уйлавымча, бу югары дымлылык белән бәйле. Бездә яңгыр, дымлы соңгы арада. Һәм мондый вакытта еш аллергик реакциялар була. Ул миндә дә, улымда да бар. Реакции, то есть тело все время потное, так скажем, да? Вот. И это встречается именно во влажной среде. Шеркиләр төрле уңайсыз симптомлар китереп чыгаручы гына түгел, үлемгә китерергә мөмкин булган куркыныч авыруларны таратучы да булып тора. Тешләүләрдән саклану өчен берничә гади, әмма нәтиҗәле саклану чараларын үтәү мөһим. Экспертлар репеллентлар кулланырга, ябык ачык кием кияргә һәм фатир өйләрдә маскет челтәрләре урнаштырырга киңәш итә. Әмма бөҗәкләрдән саклануның халык ысуллары табиблар билгеләп үткәнчә бары кыска вакытлы нәтиҗәгә ия. Мушкара – один из самых изюлин, который укус и последующий возникает отек. Шеркиләр, айрым төрчебеннәр һәм безнең өчен иң куркыныч булган умарта кортлары һәм шөпшәләр, алар аллергия реакциясенең системалы эффектын бирәләр. Сезнең аларга реакция бар икән, әлбәттә бу бөҗәкләр булган районга барганда, сез алдан ук әзер булырга тиеш. Сезнең сәламәтлек сезнең кулларда. Если у вас есть на них реакция, вы должны, конечно, заранее знать, что в этом районе этих насекомых много. Вы себя должны защищать. Гади киңәшләрне үтәү төрле авырулар йоктыру куркынычын киметергә һәм ширкет эшләүнең нәтиҗәләрен булдырмаска ярдәм итә. Ширкиләрдән саклану уңайлылык та түгел, сәламәтлек мәсьәләсе дә, бигрәк тә җәй айларында. Башка темаларга. Быел Луч телекомпаниясе үзенең 35 еллык юбилейын билгеле. Бу вакыт яңа планнар өчен генә түгел, Әлмәт телевидениесенең алтын фондына әверелгән проектларны искә төшерү мөмкинлегедә. Ул вакытта телекомпания безнең беренче ачучылары Лучның яшь командасы күп кызыклы тапшырулар иҗат иткән. Алар барысы да телевизор тамашачылары тарафыннан таләп ителгән. Бу СОС, телевизионные службы знакомств, для вас, все в порядке, пасьянс, телебиржа, вверх по радуге, молодежь среда программалары. Олар арасында эфирнең озын гомерле тапшыруы җомга да иде. Сүз Ләйсән Галиевага. Җомга Татарстанның Нефтьбаш каласында беренче шәһәр телевидениесе барлыкка килгән елларда ук безнең телеканалда чыгарыла башлаган телепрограммаларның берсе. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Инде үзегез ишеткәнчә, без бүгеннән шушы җомгадан башлап үзебезнең Әлмәт тамашачыларын шәһәребездә һәм районыбызда бара торган вакыйгалар белән туган телебездә, татар телендә таныштырып барачакбыз. Бүген без җомга кичәсенең беренче сәхифәсен ачабыз. Аның беренче чыгарылышы 1991 елда эфирга чыккан. 10 ел дәвамында алып баручысы Татарстанның халык шагыйрәсе, республикабызның атказанган мәдәният хезмәткәре Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты Клара Булатова булды. Ул һәр җомга сайын әлмәтлеләрне мәдәният өлкәсендәге вакыйгалар, сәнгатьнең күренекле эшлеклеләре белән таныштыру традициясенә нигез салды. Җомга безнең бердәнбер иң олы көн. Шуңа күрә җомга дип атадык без аны. Ул җомганы мин олар матур җитәкләдем. Халыктың йоласы бар. Халыктың йолаларында яши дини тәрбиябе. Аңладыңмы? Менә Ходай биргән җомга исеме иң олы бәйрәм ул безнең. Шәйхи абайның бер шигырендә бар бит. Илек миңа безнең урамда да ишкенә кеше сәлам бирә. Калганнары җомга көнне генә нихәл гаҗанага диде.
Җомга тапшыруы бүген дә күпләр өчен Клара Гариф кызы исеме белән бәйле. Хәзер шагыйрәне иске алу кичәсенә аның тугры телевизор тамашачылары килә. Алар күп еллар дәвамында үзләренең яраткан тапшыруы чыгарылышларын көткәннәр. Бу үзенчәлекле продюсерлык проекты иде. Ул безнең шәһәр талантларга бай икәнен ачык күрсәтте. Башлангыч артистларга үзләрен күрсәтергә зур мөмкинлек бирде. Калабызга яңа исемнәр белән китте. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Шулай Илфат һәм Валентина Исламовларның иҗат тарихы җомгадан алда башланган булса да, рәсми рәвештә экран йолдызларына әверелүләренә шулай ук 35 ел. Кайчандыр халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Клара апа Булатова башлап җибәргән проектта алар беренче геройлар булган. Җомга тапшыруның без беренче карлыгачлары. Беренче тапшыру Клара апа белән безнең гаиләбез өйдә тапшыру шунда ясадык. Матур итеп чыгыш ясады безнең әле бәләкәй улыбыз беренче җырларын җырлады, җырлый башлаган вакытлары иде. Бик матур тапшыру, бик менә узак гомерле булды. Әлбәттә без аны ничектер күңелле бер мизгелләр итеп искә алабыз. Безнең узган, шул бергә узган иҗат гомеребезне җомга тапшыру белән һәм менә шушы коллективта эшләүче күренекле кешеләр белән. Тарихның 3тән 1 Клара Булатова белән бәйле булса, елның 3тән 2 өлеше Сәҗидә Сөләйманова, Рафаэль Төхфәтуллин исемендәге премиялар лауреаты шагыйрә Нәфисә Сабирҗанова җитәкчелегендә үтелгән. Без үз телевизион гаиләбездә бу тапшыруны яратып, нәфис фильм дип йөртә идек. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хәерле җомга кичләре белән сезне чирата тапшыруыбызны башлыйбыз. Программа тарихындагы якты триумф тапшыруның 30 еллык юбилее булды. Авторлар зур бәйрәм чыгарылышы әзерләгән иде. Ул көнне Луч студиясенә бер артлы тугры тамашачылар һәм узган эфирлар геройлары эзлексез агылып торды. Һәркемнең җомга белән бәйле үз шәхси тарихы һәм аның төзүчеләренә туган тел һәм мәдәният традицияләренә тугрылык өчен чиксез рәхмәт сүзләре бар иде. Ел дәверендә алар экранда күренгәннәр, үзләренең җырларын җырлаган артистлар булды, журналистлар вәкилләре килде, иҗат кешеләре килде. Алар һәрберсе үзләренең менә шул кайчандыр җомганың иҗат төркеме килеп аларны төшергәнне хәтирәләр, искә төшерәләр. Алар белән бергә минем дә хәтер тәгәрмәче әйләнә. Бүген бу тапшыру эфирга чыкмаса да, аның мәдәни эзе бәяле бетергесез. Телеканал эфирында Ретро Луч тапшыруы кысаларында ул зур күләмле архив материалын туплаган. 90нчы һәм 2000нчы елларга чумырга уникаль мөмкинлек бар. Ләйсән Галиева, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Инженер лицейында жейге лагерінің қызу шағы. Бұл берді 1 елі 14 отряд ұйыштырылған. Бұл сменаның темасы космос. Шуңа көре еш текшіріншілер жетті инженерлік білән қызықсына. Программа минутлар бойынша yazылған. Теория, мастер-класслар һәм үз проектларын яқлау. Болашақ инженерлар қотлаулы формулаларны шешерге һәм проект шәнлігі білән шүгілләнерге генә түгел, әшін милли колорит білән yol итә білуләрінде исбатладылар. Педагоглар билгеләп үткәнчә Сабантой кебек милли бәйрәмнәр аша алар балаларны безнең мәдәният белән таныштырып, коллективта эшләргә һәм бер-береңә ярдәм итәргә өйрәтә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин.
Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм химиялыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Сен сау булыгыз.